Билләһ, вассалату вассаламу аля расулилләһ ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгыйн, әмма бәгъд. Без Аллаһның рәхмәте белән шушы диннән чыгаручы зур гөнаһларны өйрәнә башладык. Шул гөнаһларны өйрәнәбез, шул гөнаһларга батмас өчен, шул гөнаһлардан ерак булыр өчен, үзебезне, үзебезнең гаиләбезне, үзебезнең балаларыбызны шушы гөнаһлардан ерак булыгыз дип әйтер өчен. Без Аллаһның рәхмәте белән җиденчесен үттек, ул сихерчелек. Кем дә кем шушы сихерчелек белән шөгыльләнә, яисә кем дә кем шушы сихерчелек белән разый була, кем дә кем сихерчегә барып ышана, ул әйткән эшләрне эшли, ул кеше нәрсә дидек? Диннән чыгып китә дидек. Ул кеше инде көферлеккә бата дидек. Әмма башка кеше сихерчегә барып, сүзенә ышанмыйча гына бара икән сихерчегә, аның 40 көн буе намазы кабул түгел. Әмма аңа барыбер намаз укырга кирәк. Бу сихерчелек җәмгыятькә бик зарар китерә торган, бик куркыныч афәтләрдән булып тора. Һәм бик шушы менә диннән чыгаручы шушы гөнаһ булып тора. Рәсүл сәлам әйткән, әс-сихр хуа ширк. Чынлыкта сихерчелек ул ширк дип Рәсүл сәлам үзенең хәдисендә әйтә. Чынлыкта сихерчелек ул Аллаһ белән тиңдәш итү кебек шундый зур гөнаһ дип Аллаһ Тәгалә әйтеп китә. Хәзер языгыз сигезенчесе. Ислам диненнән чыгара торган гөнаһлардан сигезенчесе, мөшрикләргә, кәферләргә, мөселманнарга каршы булышу. Мөшрикләргә, кәферләргә, мөселманнарга каршы булышу. Мәсәлән, берәр нинди мөселман иле бар, мөселманнар бар, һәм кеше, һәм шул мөселманнар һәм башка мөшрикләр белән, кәферләр белән, мәсәлән, сугыштамы, яисә аларның дошманнарымы, шушы дошманнарга килеп булышу мөселманнарга каршы. Мөселманнарга каршы шушы мөшрикләргәме, кәферләргәме кеше булыша, акчалатамы, корал беләнме, яисә ниндидер э, хәйлә хәйлә беләнме, яисә ниндидер мөселманнарның серләрен ачамы, шулай итеп булыша икән, инде ул кеше диннән чыга. Әмма монда аңларга кирәк. Әгәр дә кеше дөньяви өчен генә икән, дөнья малы өчен генә икән, шуның өчен булыша икән, үзен саклар өчен, нәрсә өчен, галимнәр әйтәләр, бу зур гөнаһ, әмма диннән чыгармый дип. Әмма дә ләкин инде кеше шуларның диннәре куәтләнсен өчен, яисә ислам зәгыйфьләнсен өчен, ислам диненә зарар килсен өчен дип шуны ният белән булыша икән, инде ул кеше диннән чыгып китә. Чөнки ул ислам динен зәгыйфьләтә, мөселманнарга каршы булыша. Аллаһ Субхану Тәгалә җибәргән динне, Рәсүлләһ сәлам белән килгән динне, шуны зәгыйфьләтер өчен, шуңа кәферләргә, мөшрикләргә булыша икән, инде менә ул кеше диннән чыгып китә. Шуңа күрә бу бик куркыныч гөнаһлардан булып тора. Ә шу тугызынчысы, шу ислам диненнән чыгарган гөнаһларның кем дә кем әйтә икән, аңа пәйгамбәребезнең диненнән чыгырга ярый дип, Мәсәлән, фарызны эшләмәскә, ниндидер гөнаһлар эшләргә ярый дип. Мәсәлән, фарызларны калдырырга, ваҗибләрне эшләмәскә. Яисә ниндидер гөнаһларны миңа кылырга ярый инде дип, шулай дип әйтә икән. Ничек иттереп Хозыр алейһиссәлам Муса алейһиссәлам шәригатеннән чыккан кебек. Хозыр. Ничек иттереп Хозыр алейһиссәлам Муса алейһиссәламның шәригатеннән чыккан кебек. Ул вакытта бу кеше шулай ук кәфер була. Кем ул Хозыр дигән, яисә безнең җирлектә Хозыр Ильяс диләр. Кайбер кеше әйтә, ул исән дип, ул кешеләргә булышып йөри дип әйтәләр. Галимнәр әйтәләр, асылда ул шулай ук пәйгамбәр булган дип. Муса алейһиссәлам бер көн әйтә, миннән дәген гыйлемлерәк кеше юк дип. Шуны Аллаһ Тәгалә әйтә, юк, бар ди, синнән дә гыйлемлерәк кеше бар ди. Һәм Аллаһ Субхану Тәгалә аларны очраттыра. Хызыр алейһиссәлам әйтә, Муса алейһиссәлам, син ди, Бәну Исраил кавеменең пәйгамбәре Мусамы ди. Ул әйтә, әйе ди. Ягъни бу күрсәтеп тора, Муса алейһиссәлам үзенең шушы Бәну Исраил халкына пәйгамбәр булып иңгән. Әмма бөтен кешеләргә дә пәйгамбәр түгел иде, үзенең кавеменә генә. Һәм шулай Хызыр дәген алейһиссәлам шулай ук пәйгамбәр иде. Һәм Муса галәйһиссәлам аннан нәрсәдер шул гыйлемне алырга килде. Һәм Хозыр әйтте, син ди миңа сабыр итә алмассың ди. Әмма Муса галәйһиссәлам әйтә, мин сабыр итәчәкмен ди. Шуннан соң болар көймәгә барып диңгез буенча баралар. Бер кешеләр боларны утырта бушка гына. Һәм шунда Хозыр галәйһиссәлам әйтә Муса галәйһиссәламгә, менә кара ди, бер чыпчык ди, килде дә ди, шу диңгездән ди, бер ике тамчы су эчте ди. Менә шушы Чыпчык эчкән су, ди, аның томшыгына күпме эләкте инде су? Ул, ди, синең белән икебезнең гыйлемебез, ди. Ә менә диңгез суы ди, ул Аллаһ Субхану тәгаләнең гыйлеме ди. Карагыз ди, без дип дөньяда да ике иң гыйлемле кеше ди. Муса алейһиссәлам да үзенең кавеменнән гыйлемле кеше, шулай ук Хызыр алейһиссәлам да иң гыйлемле кеше ди. Аңа да карамастан ди, безнең гыйлем ди, шушы чыпчык томшыгына алган гыйлем хәтлек кенә ди. Ягъни шулкадәр әз ди. Аллаһ Тәгаләнең гыйлеме ди, шушы диңгез хәтлек ди. Шуннан соң икенче ярга чыгып җитәләр болар. Һәм Хызыр алейһиссәлам килә дәген шушы көймәне тактасын сындырып ала, вата. Һәм Муса алейһиссәлам әйтә, син нишлисең ди? Безне ди кешеләр ди бушка алып килделәр ди. Шушы безгә булыштылар ди, ә син аларның көймәләрен ваттың ди. Шуннан Хызыр алейһиссәлам әйтә, мин сиңа әйттем бит ди, син ди минем белән сабыр итә алмассың дип ди. Шуннан Муса алейһиссәлам әйтә, мин ялгыштым ди, гафу ит ди. Шуннан соң тагын баралар. Шуннан соң бер кечкенә баланы күрә Хызыр алейһиссәлам һәм килә дәген аның башын сындыра. Ягъни үтерә. Шуннан Муса алейһиссәлам әйтә, син нишлисең ди? Син бер гөнаһсыз сабыйны иттең ди, үтердең ди. Шуннан соң шулай ук нәрсә ди Хызыр алейһиссәлам? Син ди минем белән сабыр итә алмассың ди. Мин сиңа әйттем бит ди. Шуннан соң Муса алейһиссәлам әйтә, гафу ит ди, бу минем актык тапкырым булыр ди, ягъни мине гафу ит ди инде. Шуннан соң тагын баралар, хәзер бер авылга керәләр. Авылга керәләр дәген, болар ашарга сорыйлар, ашарга бер нәрсә юкмы дип. Әмма авыл халкы бик усал була. Аларны тыңламый, аларга ашарга бирми һәм аларны теге куып җибәргән кебек була инде. Шуннан Хызыр алейһиссәлам күрә бер кечкенә генә стена, өй, нитеп бара торган, ишелеп бара торган һәм шуны төзекләндерә. Яхшы иттереп шуны яхшы итеп куя, шулай итеп эшли. Һәм Муса алейһиссәлам тагын шакката. Син нишләп ди шундый начар кавемгә ди булышып йөрисең ди, аларның өйләрен, стеналарын эшлисең ди. Шуннан соң Хызыр алейһиссәлам әйтә, мин сиңа әйттем ди, миңа сабыр итә алмыйсың ди, инде бу ахыргы әйбер ди. Инде безнең хәзер шушы вакыттан инде безнең юлларыбыз аерылачак ди инде. Син ди сабыр итә алмадың минем белән ди. Әмма мин сиңа аңлатам ди барсындагы, нишләп мин боларны эшләдем ди. Беренчедән ди, нишләп мин көймәне ваттым ди. Чынлыкта ди, шушы ди, менә без киткәч ди, анда ди бер явыз патша бар ди. Ул ди менә шушы балыкчыларның һәрбер яхшы көймәләрен үзләренә җыя иде, үзенә тартып ала иде ди. Әмма ватык булган яисә начар көймә булса, ул аларга тими иде, шуларны калдыра иде ди. Ягъни мин киресенчә шул балыкчыларга зур файда эшләдем ди, аларга булыштым ди. Шушы явыз патша аларның ди көймәләрен алмаячак ди. Әмма икенчесе ди, нигә мин теге шушы сабыйны үтердем ди. Чынлыкта ул ди бик явыз бала иде ди. Ул ди үскәч тәген бик зур әти-әниләренә зыян китерә торган бала булып үсә иде ди. Ягъни шушың кадәр бик каты зыян килә торган бала ди. Шуңа күрә Аллаһ Субхану тәгаләнең ә бу әти-әнисе алар изге кешеләр иде. Аллаһ Субхану тәгалә аларга ди яхшырак бала насыйп итте ди. Аларга ди шушы балаларын яхшырак бала аларга бирде дип әйтте. Шунлыктан шулай ук бу яшерен гыйлем, аны Аллаһтан башка беркем дә белә алмый. Өченчесе, нишләп мин бу стенаны төзеттем ди, диварны ди, өйне ди. Шушы шушы җирлектә авылда ди яши ди ике ятим бала ди. Аларның ди әтиләре ди бик яхшы, изге, салих кеше иде ди. Ягъни Аллаһка гыйбадәт кылучы иде ди. Әмма үлеп китте, аның шушы ике малае калды ди. Һәм ди, шушы менә стена астында аларның ди шундый хәзинә ди. Аларның әтиләре шул яшереп калдырган хәзинәләре ди. Әмма әле бу балалар кечкенә ди. Шушы алар үсеп җиткәнчә кадәр шушы җимерелеп шушы хәзинә табылмас өчен мин аны төзекләндереп куйдым ди. Ягъни бу шулай ук яшерен гыйлем, шулай ук моны Аллаһтан башка беркем дә белми. Аллаһ Субхану тәгалә вахи иттереп, шушы үзенең пәйгамбәренә генә, Хызыр галәйһиссәламгә генә ачты. Шуңа күрә менә бу Хызыр галәйһиссәлам, карагыз, Муса галәйһиссәлам динендә ярамаган әйберләр эшләде. Шулай бит? Диндә ярамаган пәйгамбәр Муса галәйһиссәлам пәйгамбәренә диндә ярамаган әйберләрне Хызыр галәйһиссәлам эшләп йөрде. Һәм кайбер кешеләр шулай ук әйтәләр, менә без дә инде Хызыр галәйһиссәлам кебек шундый дәрәҗәгә җиттек, Безгә намаз укымасаң ярый, безгә ураза тотмасаң ярый, безгә инде хаҗга бармасаң ярый. Без инде шундый дәрәҗәдә, шундый гыйлем ияләре, шундый нәрсә, безгә инде кайбер гөнаһлар эшләргә ярый дип, шундый әйтеп кешеләрне алдалап, шулай итеп үзләрен нинди дәрәҗәгә күтәрәләр. Кем дә кем шулай дип әйтә, инде ул кеше диннән чыгып китә. Шуңа күрә языгыз аерма безнең пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләм белән һәм Муса алейһиссәлам пәйгамбәр арасында нинди аерма бар? Языгыз, Муса алейһиссәлам ул Бәну Исраил кавеменә генә пәйгамбәр булды. Муса алейһиссәлам фәкать Бәну Исраил кавеменә генә пәйгамбәр булды. Әмма Мухаммад саллаллаху алейхи ва сәлләм безнең пәйгамбәребез бөтен кешелеккә, кешеләргә түгел, хәтта җеннәргә дәген пәйгамбәр булды. Һәм ул ахыргы заманга кадәр иярергә тиешле пәйгамбәр. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм бөтен кешелеккә һәм хәтта җеннәргә дә пәйгамбәр булды. Һәм ул кыямәт көненә кадәр иярергә тиешле пәйгамбәр. Менә шунда инде зур аерма. Алар әйтәләр, Хозыр алейһиссәлам тыңламаган бит Муса алейһиссәламны, гыйлеме булганга күрә, ниндидер гыйлем булган, шуңа күрә безгә дә ген, без нинди гыйлем алгач, шундый дәрәҗәгә җиттек. Безгә инде биш вакыт намаз укымасаң була диләр. Безгә инде ураза да тотмасаң була диләр. Шулай итеп үзләрен шулай дип әйтәләр. Әмма Аллаһ субхана тәгалә нәрсә ди Коръән Кәримдә? Ва'буд раббака хатта я'тиякал якин ди. Үзеңнең Раббыңа гыйбадәт кыл, син үлгәнчегә кадәр, сиңа шушы үлем килгәнчегә кадәр үзеңнең Раббыңа гыйбадәт кыл дип Аллаһ Тәгалә әмер итә пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә. Шуңа күрә безнең диндә фарыз ителгән икән намаз уку, ул үлгәнчә кадәр намаз укылырга тиешле. Хәтта син авыру булсаң дагын, хәтта басып укый алмасаң, утырып укыйсың, утырып укый алмасаң, ятып укыйсың, ятып та укый алмасаң, керфекләрең белән генә укыйсың. Хәтта шул әйбердә дә без үлгәнчә кадәр намазын укырга тиешбез. Уразаны булганча, булдыра алганча тотырга тиешбез. Зәкят түләнергә тиеш. Кеше нинди халәттә булмасын, мөмкинчелеге бар икән зәкят түләргә, ул түләргә тиеш. Әмма кайбер җирлектә менә шулай таралган, инде миңа моны эшләмәсәң ярый, мин инде шундый дәрәҗәгә җиттем дип, кешеләрне алдалыйлар. Кешеләргә әйтәләр, инде мин Хозыр галәйһиссәлам кебек дип үзләрен шундый дәрәҗәгә күтәрәләр. Шуңа күрә менә бу кем дә кем шулай дип әйтә, инде диннән чыга дигән сүз. Шуңа күрә бу бик шулай куркыныч шушы нәрсәләрдән булып тора. Кайберләр әйтәләр, миңа менә вахи иңә дип. Кемдер әйтә, менә мин ди, киләчәкне күрә алам дип. Шулай ук менә кайберләр сихерчеләр шулай дип әйтәләр. Шулай ук бу әйбер диннән чыгара, бу бик куркыныч. Аллаһ безнең шәригатебездән без чыга алмыйбыз. Безгә нәрсә фарыз ителгән, без шуны эшләргә тиешбез. Һәм шулай ук Хозыр, Хозыр Ильяс дигән, менә Хозыр алейһиссәлам исәнме ул, юкмы? Юлдашыгыз булсын Хозыр Ильяс дип әйтәләр, шундый догалар, мәсәлән, кайберләре. Кайбер җирлектә таралган шушы Хозыр Ильяс әле дә исән дип, әле дә ген ул кешеләргә булышып йөри икән дип, кемнәндер өйләренә кереп булыша икән дип, үзе, мәсәлән, карт кеше кебек кыяфәттә килеп кешедән, мәсәлән, акча сорый. Әгәр дә кеше аңа булыша икән, ул аңа да булыша. Әгәр дә ген булышмый икән, инде ул аңа зыян китерә дип, шундый менә ышанулар, шундый менә әкиятләр таралган. Асылда Рәсүл сәлам әйткән, хәзер менә минем шушы кавемнән дә 100 елдан соң беркем дә исән калмый дип. Ягъни бу күрсәтеп тора, бөтен кешедән үләчәк. Шушы Рәсүл сәлам вакытында яшәгән кешеләрнең дә берсе дә исән түгел. Димәк, инде Хызыр Ильяс булса дагын, ул Рәсүл сәлам вакытында булса дагын, инде ул үлергә тиеш беренчедән, һәм үлмәсә дәген, аның турында Рәсүл сәлам безгә әйтеп калдырыр иде. Аның турында сыйфатлар иде. Һәм өченчедән, әгәр дә ул исән булса дагын, ул Рәсүлебез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең шушы диненә иярергә тиеш иде. Аңа ярамый иде үзенең дине белән нишләдер йөрергә. Чөнки Рәсүл сәлам бөтен кешелеккә пәйгамбәр булып инде. Һәрбер кавем Рәсүл турында ишетте икән, ул Рәсүлебез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең шушы юлына иярергә тиеш. Нинди генә кавым булмасын, Африкадамы, Европадамы, Америкадамы, Австралиядәме, Россиядәме, бернинди аерма да юк. Ул бөтен кешелеккә пәйгамбәр һәм кыямәт көненә кадәр бөтен шушы кеше уңышка ирешәсе килә икән, туры юлда буласы килә икән, Рәсүлебез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә иярергә тиеш, Рәсүл сәлләмне пәйгамбәр итеп танырга тиеш. Шуңа күрә Хозыр алейһиссәлам исән булса дагын, ул Рәсүл сәлләм шәригатенә ияргә тиеш иде. Әмма асылда әйткәнебезчә, ул исән түгел, ул шулай ук пәйгамбәр иде. Һәм пәйгамбәрләр дәген алар шулай үләләр. Аллаһ субхана тәгалә шулай ук пәйгамбәрләр мәңге яшәтми. Шуңа күрә Хозыр алейһиссәлам дигән андый исән әйбер юк. Шуңа күрә кешеләр аңа ышанып, нитеп, андый әйберләр кылу, ягъни догалар кылу дөрес түгел. Аллаһу алем. Һәм унынчысы, ислам динен чыгарткан гөнаһларның Динне кире кагу, дингә каршы килү. Дингә каршы килү, динне кире кагу. Аны өйрәнмәү. Һәм аның буенча гамәл кылмау. Ничек Аллаһ Субхану Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә? Языгыз, Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә. Бу кешедән дә начаррак кеше юк. Менә кем ул иң начар кеше? Бу кешедән дә начаррак кеше юк. Һәм сыйфатлап китә Аллаһ Тәгаләне. Кемгә Аллаһның аятларын зикр иттеләр, ә ул аңа каршы килде. Бу кешедән дә начаррак кеше юк. Кемгә Аллаһ Субхану ва Тәгаләнең аятларын зикр иттеләр, әмма ул аларга каршы килде, кире какты. Менә бу иң начар кеше дип Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә. Кире кагу дигән сүз нәрсә ул? Беренчедән кешегә әйтәсең, менә Аллаһ Тәгалә шулай дип әйтә дип. Әмма ул юк ди, мин ышанмыйм ди, миңа кирәк түгел ди. Яисә әкиятләр сөйләп утырма инде монда ди. Яисә шушы динне өйрәнми. Мәсәлән, өйрәнәсе килми. Нәрсәгә инде ул гыйлем, нәрсәгә инде ул өйрәнү, кирәк түгел ул дип әйтә мәсәлән. Яисә аның буенча гамәл кылмый. Диннең өйрәткән шушы нәрсә буенча ул гамәл дә кылмый. Менә диннең кирәге юк дип әйтә. Дин кирәк түгел безгә дип әйтә. Диннең гыйлем өйрәнү кирәк түгел дип динне кире кага. Кемгәдер зикер итәсең, Аллаһ шулай дип әйтә дип. Аллаһ аятләрендә шулай дип әйтә дип. Рәсүлебез саллаллаһу алейһи вәсәлләм үзенең хәдисләрендә шулай дип әйтә дип әйтәсең кешеләргә. Әмма алар шу кире кагалар, каршы киләләр. Безгә кирәк түгел бу дип әйтәләр. Димәк, бу кеше болай дип әйтте икән, Аллаһ нәрсә диде? Бу иң начар кеше диде. Һәм ул кеше диннән дә чыгып китә, Аллаһ сакласын. Шушы дингә каршы килә икән, дин безгә кирәк түгел дип әйтә икән, диннән көлә икән, дингә каршы әйберләр әйтә икән, шулай бөтен әйбер моңа керә, кире кагуга, каршы килүгә. Инде бу кеше шушы диннән чыга дигән шушы әйбергә килә. Ягъни дингә каршы килергә ярамый. Диндә хәтта уен-көлке белән дә шундый әйберләр әйтергә ярамый. Барса бу куркыныч, диннән чыгара торган гөнаһлар булып тора. Без менә Аллаһның рәхмәте белән шушы 10 гөнаһны алып бетердек. Һәм менә ахырда шейх әйтә, монда ди бернинди аерма юк. Шушы кем дә кем шушы гөнаһларны эшли. Кем дә кем бу гөнаһларда, мәсәлән, уен-көлке белән генә әйтә. Кем дә кем дөрес итеп, серьезно итеп әйтә, мәсәлән. Кем дә кем куркып кына әйтә, берни аерма юк. Болар барысыдан кеше шулай эшләде икән, ислам диннән чыгып китә. Диннән көлде икән, уен көлке белән генә, мәсәлән. Аллаһ белән сүгенде икән, уен көлке белән генә. Яисә чыннан да гына әйтте икән, үзе ышанып, нитеп шулай дип әйтте икән. Һәм куркыттылар икән аны. Мәсәлән, хәзер менә син Аллаһ белән сүгезмисең икән, мин синең машинаңны алып китәм дип, мәсәлән. Яисә без сине кыйныйбыз дип, мәсәлән, әйтәләр икән. Кеше шулардан курыктып әйтте икән, шулай диннән чыгып китә. Иллә бер әйбердән генә кала, әгәр дә үтерәбез дисәләр генә. Без сине хәзер үтерәбез дип кенә әйтсәләр шул кешегә, Үлем аркасында гына, мәсәлән, үлемнән качу йөзеннән генә шул әйберләрне эшләсәң ярый. Үзеңне үтермәс өчен генә. Әмма башка әйберләрдә уен-көлке белән булсын, чын итеп булсын, яисә куркып булсын, бу әйберләрне инде эшләргә ярамый, әйтергә ярамый. Берни аерма юк, кеше диннән чыгып китә. Иллә мәгәр кешене үтерәбез дип кенә дә, пистолет териләрме, пычак териләрме, шулай дип әйтәләр икән, шуны әйтмисең икән, без сиңа үтерәбез дип. Кеше инде рөхсәт ителә безнең динебездә шушы үлмәс өчен, үзеңә үзеңне үтермәс өчен шушы әйберләрне әйтү. Мәсәлән, диннән чыга торган әйберне әйтергә ярый, үзеңне үтермәс өчен генә. Әмма башка әйберләрдә уен-көлке беләнме, чын иттерепме, яисә кешене куркытыпмы, мәсәлән, кешегә әйтәләр, без сине эштән куабыз, Эштән куабыз сине, әгәр шуны әйтмәсәң дип. Кеше курка. Юк инде эштән китәсем килми дип, ярай инде шулай дип әйтим инде дип. Юк, шулай дип кеше эш өчен генә шулай иттереп әйтте икән, эштә калыр өчен генә. Аллаһ белән сүгенде икән, Аллаһтан көлеп әйтте икән, сихерчелек эшләде икән, ширк эшләде икән, эштә калыр өчен. Димәк, инде бу кеше шулай ук диннән чыгып китә. Ягъни Аллаһ Тәгалә бәлки аңа яхшырак эш насыйп иткән булыр. Шуңа күрә бу әйберләр бик куркыныч. Һәм әйтә ахырда ва куллуха мин a'зами ма якуну хатаран. Һәм менә бу санап киткән без гөнаһлар, менә бу диннән чыгаручы барысы дагын куркыныч. Һәм нишләп шейх аларны санап китте? Ва мин аксари ма якуну вукуан ди. Чөнки, чөнки, чөнки алар ди иң күп кешеләр арасында таралган гөнаһлар ди. Шуңа күрә шейх менә шу унны аерылды, аерып, шуны безгә зикер итте. Шул сихерчелек булсын, карагыз. Бөтен кайбер кешеләр шуның кадәр иттереп дөнья малы өчен дә күрәзәчеләргә баралар, сихерчеләргә баралар. Шуның кадәр күп таралган. Ширккә баталар, арадашчы алалар, диннән көләләр, яисә диндә ниндидер әйбергә нәфрәт белән карыйлар, яисә ниндидер законны күтәрәләр, яисә ниндидер дингә каршы киләләр, яисә мөселманнарга каршы булышалар. Яисә кемдер, мәсәлән, шулай иттереп, күп җирләрдә таралган, инде миңа намаз укымасаң да ярый, мин инде шул дәрәҗәгә җиттем дип, мин инде Аллаһтан миңа төшләр керә дип, шундый-шундый кешеләр таралган. Шуңа шарлатаннар, дин белән көлүче кешеләр. Шуның кадәр күп таралган, шуңа күрә без моны өйрәнергә тиешбез, шуны белергә тиешбез һәм шуны җиткерергә тиешбез. Шуңа күрә шейх әйтә, һәрбер мөселман кешегә тиеш ди, шуннан ерак булырга һәм шушы гөнаһлардан батудан куркырга, шуны өйрәнеп, шуны белеп, шушы әйберләрдән ерак булырга һәрбер мөселман кешегә шушы ул тиеш ди. Һәм Аллаһ субхана тәгаләдән сыенабыз ди, Аллаһ тәгаләнең шушы шушы гөнаһларны эшләп ачуы килүдән, ягъни Аллаһ субхана тәгалә ачуы килә кемдә кем шул гөнаһларны эшли. Һәм Аллаһ субхана тәгаләнең бик каты газабы, бик каты аның шушы кешеләрне газапка газапка тартачак, газапка дучар итәчәк. Шушы кешеләрне кемдә кем шушы гөнаһларны эшли, шушы гөнаһлар белән яши, шуңа күрә бу бик куркыныч. Һәм Аллаһ субхана тәгалә рәхмәте белән шушы китапны без тәмамладык. Ва саллаллаху аля нәбиина Мухаммад ва аля алихи ва сахби әҗмәгин ва сәлләм дип, ягъни шейх шушы китапны тәмамлый. Шушы менә шушы зур ун гөнаһны без үтеп киттек. Әмма асылда ул гөнаһлар диннән чыгаручы тагын да күбрәк. Мәсәлән, кем дә кем әйтә икән, Аллаһ юк дип, яисә кем дә кем әйтә, пәйгамбәргә ышанмыйм дип, яисә кем дә кем харамны хәләл дип әйтә, мәсәлән, дуңгыз ашарга ярый дип, шулар диннән чыгып китә. Кем дә кем әйтә икән, мәсәлән, хәләл әйберне харам дип, мәсәлән, безгә сарык ите харам дип әйтә икән, ул әйберләр шулай диннән чыгара. Әмма дә ләкин аларны без үтмәдек. Ни өчен? Ул инде гади кешегә дә аңлаешлы. Гади кеше дә генә белә, кем дә кем Аллаһ юк дип әйтә, пәйгамбәр юк дип әйтә, инде ул кеше диннән чыгара дип. Ә менә бу ун әйбер без үткән гөнаһлар, кайбер кешеләр аларны аңлап бетерми. Кайбер кеше аңа шулай ук алай ук куркыныч дип уйлап бетерми. Кем дә кем, мәсәлән, шаярып кына әйтә ул әйберләрне. Кайбер кеше аны уйлап та бетерми. Кайбер кеше ширк эшли, мәсәлән, исе дә китми, белми дә ген. Кеше ширк булсын, зур ширк булсын. Без әйттек, менә ул кешеләр арасында бик күп таралган. Кешеләр шуның кадәр аңа җиңел карыйлар, шуңа күрә шул аерым ун гөнаһны аерып алган. Шушы без туры юлда булыр өчен, шушы менә гөнаһлардан ерак булыр өчен, әйткәнемчә, менә Аллаһның Коръән Кәримдә әйтә, "Ку анфусакум ва әһликум нара" ди. Үзегезнең нәфесләрегезне һәм үзегезнең гаиләләрегезне шушы уттан саклагыз ди. Аллаһ субхана тәгалә безгә әмер итә. Шуңа күрә без үзебез иң беренче шушы гөнаһларны өйрәнергә тиешбез. Шушы менә ширктан, куркыныч гөнаһлардан, исламнан чыгаручы гөнаһлардан ерак булыр өчен өйрәнергә тиешбез. Һәм үзебез генә түгел, үзебезнең гаиләбезне, ирләребезне, балаларыбызны, оныкларыбызны шулай ук бу гөнаһлардан кисәтергә тиешбез, өйрәтергә тиешбез, сөйләргә тиешбез. Алдангы дәрестә әйткәнемчә, кеше еш итеп берәр әйбер турында сөйли икән, күбрәк шуны аңлата икән, шуның турында гел сөйләп тора икән, иншалла, ахырда аның барыбер ниндидер нәтиҗәләре булачак. Әгәр дә кеше сөйләми икән, яки бер-ике тапкыр сөйләп китә икән, инде ул әйбер алай гына булмый. Әйткәнемчә, менә ширк турында, ничек итеп Ибраһим алейһиссәламне дога кыла торган булган, шуның турында гел сөйли торган булган. Я Раббым, мине сакла һәм минем балаларымны ширк кылудан дип әйтә торган булган. Кеше еш шуның турында сөйләргә тиеш, еш шуның турында әйтергә тиеш, тәүхид турында, сөннәт турында. Кеше еш шуның турында сөйли икән, иншалла, нәтиҗәсе булачак, иншалла. Күп итеп шакылган ишек кайчан да булса ачыла дип. Ягъни кеше һәрвакытта шул ишеккә шакый икән, шушы гыйлем ишеген ачып, шуны тарата икән һәрвакытта, аның иншалла барыбер яхшы нәтиҗәсе булачак иншалла. Әмма кеше кул гына селти икән, әй, безнекеләрдән булмый инде ул дип кенә әйтә икән, инде асылда дөрес сәбәп кылынмаган була. Шуңа күрә без шуны тырышырга тиешбез, шуны дөрес кулланырга, шул дөрес гыйлемне таратырга, шуны кисәтергә үзебезне, үзебезнең гаиләбезне. Шуңа күрә Аллаһ субхана тәгалә безнең шушы алган гыйлемебезне ихласлыктан кылсын. Аллаһ субхана тәгалә шушы безнең гыйлем алуларын дәвамлы һәм файдалы кылсын. Үзебезгә һәм безнең җирлегебезгә файдалы шушы гыйлемнәр аша шушы бәрәкәт килсен, яхшы шушы нәтиҗәләрен күрергә насыйп әйләсен. Һәм Аллаһ Субхану тәгалә безнең җирлектән ширкне, куркыныч гөнаһларны, бидгатьләрне бетерсен, безгә тәүхид буенча, сөннәт буенча, Рәсүл сәлам юлы буенча һәм аның сәхабәләре юлы буенча яшәргә насыйп әйләсен һәм Аллаһ Субхану тәгалә үзенең вәгъдә иткән җәннәтләренә безгә керергә насыйп әйләсен. Субханакаллаһу бихамдик, әшһәду ан ла илаһа илля ант, әстәгъфирука ва атубу иләйк. Җазакумуллаһу хайран. Баракаллаһу фикум.